Танылган композитор Урал Рашидов Авыргазы районы Үтәй Мулла авылында дөньяга килә. Урал кичкенәдән җырманга гашыйк булып үсә. Әнисе Флюра апа улында бала чактан ук халык җырларына мәхәббәт уята. Соңрак егет гитара, барабан һәм гармунда уйнарга өйрәнә. Иҗат юлын Урал Рашидов Әлшәй районының Раевка поселогында башлый. Замана төркемендә Пәрвәз Килдигул белән бергә иҗат итә. Кызыл розалар, Ялгыз Миләш, Әлшәйим кебек җырлар Раевкада языла. 90-нчы елларда яшь композиторны язмыш Хәния Фәрхи белән очраштыра. Әйтергә кирәк, Уралның бәйрәм ансамблендә эшләгән вакыты уңышлы һәм бик нәтиҗәле була. Бер артлы күңел түреннән ургылып чыккан Әлдермеш, Дин ярлары, Чакыралы биергә, Сандугачым, Соңгы сөю, Упкын кебек дистәләгән иҗат җимешләрен бүгенге көнне дә тамашачы яратып кабул итә. Тирән фикере, бай эчке күңеле һәм тормыш тәҗрибәсе белән аерылып тора Урал. Ул һәр вакыт яңалыкка омтыла. Бәлки шуңа да аның җырлары кабатланмас моңнары белән күңел кылларын тибрәтәдер. Туган җирен сагыну хисе аны кабат Башкортстанга, Уфага алып кайта. Айдар студиясында композиторның яңа иҗат мизгеле башлана. Айдар Галимов репертуарындагы бихисап җырлар Урал Рашидов киенә языла. Шушы чорда композитор яшь җырчылар белән яңадан-яңа проектлар өстендә эшли. Махсус Вәсилә Фаттахова өчен Туган як, Ялгыз Миләш, Җилләр, Умырзая, Көзге чәчәкләр, Илмир Газизуллин өчен Агыйдел кызы, Юллар җырларын иҗат итә. Әйтергә кирәк, бу уңышлы проектлар татар эстрадасына чагу йолдызлар кабыза. Урал Рашидовның һәр җыры йөрәк түрендә яралып, җан җылысы белән тамашачыга тәкъдим ителә. 2003 елны Бәллүр Сандугач конкурсында Урал Рашидов ел композиторы номинациясендә җиңү яулый. Елдан-ел аның җырлары Алтын Барс премиясына лаек була. Бүгенге көнне композиторның үзенең продюсер үзәге бар. Димәк, хөрмәтле дуслар, алда безне яңадан-яңа проектлар, яңадан-яңа матур җырлар көтә. Азия һәм Европа аралығында урнашкан Башкортстанның баш калаһы Өфө тагыла сәнгать йыр-моң һөйүсләрне үҙенә йыйды. Кадерле дуслар, популяр җырлар авторы, Башкортстан, Татарстан халкының яраткан композиторы Урал Рашидовның иҗат кичәсен башлыйбыз. Уралдан һорагайнык, Урал үзе шулай ди. Мин йыр касан туганын үзем дә аңламайм ди. Һәр йырның үзенең язмышы, тарихы бар. Йырдар гына түгел, дөньяның аңлата алмаслык серләре, мөгъҗизәләре бик күп шул. Танылган композитор Урал Рашидовның да мөгъҗизалары, серләре әйтелмәгән күңелендәге күп, әлбәттә, бихисап. Һәм ул язган йырдарның ноталары кыйтгалардан кыйтгаларга, илдәрдән илдәргә, республикалардан республикаларга, безнең йөрәкләребезгә йыр, моң булып тарала. Һәм аның иҗат кичәсенә бүген дуслары җыелган. Һәм аларның беренчесен каршы алыгыз, хөрмәтле дуслар. Сәхнә түрендә Илмир Газизуллин. Илмир Газизуллин, каршы алыгыз. Hayırlı iş kadarınızlar. Bayram bilen.
Кыланып карап турасың дулкыннар уйнаганга, төшләремә керәсеңдер гел сине уйлаганга. Агый дилдә куйынасың, шыланамассың тылымын, көлүең шыңа яраларда ник күзләрең тулымын. Агый дил кызы, агый дил кызы, агый дил кызы, агый дил кызы, агый дил кызы. Кайдан алыйм түземне, агый дил минем өчен дә иркәләсен үзеңне. Агый дилдә куйынасың, шыланамассың тылымың, көлүең шыңа яраларда ник күзләрең тулымың. Агый дил кызы, агый дил кызы, агый дил кызы. Зур рәхмәт, кадерләр, шын күңелдән. Бүген Уралның көне. Бүген без үткәрәбез барыбыз бергә Уралның юбилеен. Ул минем иң якын достым. Шуннан соң мин аны композитор буларак түгел, композитор буларак кына түгел, кеше буларак та нык хөрмәт итәм. Чөнки бер 5 ел элек без аның белән беренче тапкыр таныштык. Беренче тапкыр шушы җырны ул миңа бүләк итте, агыйлы кызын. Шушы җыр мине зур сәхнәгә чыгарды. Рәхмәт. Менә, рәхмәт. Минем үземнең абыем юк. Менә Урал минем өчен бер туган абыемнан да якынрак. Урал Рашидов. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Икенче җырымны беләсез дип уйлыйм, шулай ук Урал Рашидов язган җыр "Юллар, юллар".
Зур рәхмәт. Рөстәм, ә син менә ничек уйлыйсың? Җырлар кайдан туа, ничек туа икән ул? Бына минең уйлавымса, йыр иҗат итәр өчен булырга тиеш машина, иномарка желательно. Булырга тиеш фатир, булырга тиеш гаилә, булырга тиеш хатын, булырга тиеш долларлар. Шунда гына минең уйлавымса йыр язып буладыр ул. Рөстәм, ләкин бит машиналы, фатирлы, тормыш иптәшлек кешеләр бик күп, залда да алар күптер шулай бит. Ләкин барсы да композитор була алмый. Моның өчен минемчә талант кирәк. Әлбәттә. Һәм инде Урал Рашитов бик үзенчәлекле композитор булып чыкты. Бала чактан җыр-моңга гашыйк булган. Хәер, бу табигый да. Кичкенәдән әнисе Флүрә апа бәләкәч Уралга халык җырына, халык моңына мәхәббәт уята. Һәм Урал үзе җырлый башлый. Ә аннан соң инде күңеленә ятар җыр табылмагач, иҗат итәргә тотына. Иҗат итә лә үзе йырлай, иҗат итә лә үзе йырлай. Үзенә охшамаган йырларны кешегә бирә башлай. Юк инде, Рөстәм, юк, ялгышасың. Иң матур җырлары, күңеленнән туган иң матур җырларын ул әлбәттә иң якын иҗатташ дусларына бүләк итә. Һәм сәхнә түренә без әлбәттә аларның икенчесен чакырабыз. Каршылык сәхнәлә шулай ук Уралдың иҗатташы, якташы дип әйтһәм дә яңлышмаҫмын. Әлшәй Хылыуы Гүзәл Әхмәтовны саклабыз. Гүзәл Әхмәтова. Yıllar üteller, ömür yılgaklarım süteller. Elleydi de sağınıp kütükenige. Yıllar haman sina iliteller. Can see
Урал Рашидның өр-яңа җыры яңгырады, 2 вәс 2 яр дигән җыр булды бу. Ә хәзер инде сезнең игътибарыгызга өр-яңа җырларыбызның тагын берсен тәкъдим итәм сезгә. Сау булыгыз, ак каеннар. Әйләндем дә кул селтәдем, узаткан каеннарга. Кайчан әле кире кайтам, туганнар авылыма. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Китмәс идем сезнең яннан, әти-әни туганнар. Язмышыма юлларымны алдан язып куйганнар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Еллар бик тиз үтә диләр, ышан алмыйм мин аңа. Үтә инде шулай еллар, сезнең белән булганга. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз, ак каеннар, әти-әни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова Әлшәй. Юкка гына әйтмәйдер бит, кешенең күңеленә, рухи байлыгына, туып үскән ягы, туган йорты һәр вакыт йогынты яһай дип. Ә менә Урал Рашидовтың да күңелендә Әлшәй ерлеге үҙенсә һырланган. Чыннан да бөдрә таллы су буйлары, җиләс җилләр иҗатына көч, дәрт, дарман бирә.
Урал Рашидовтың ерларын тыңлағанда һәр вакыт туган як искә төшә, туган йорт искә төшә. Һәм тагыла бер Әлшәй егетен сәхнәгә чакыргым килә. Каршы алыгыз сәхнәлә Әнвәр Нургалиев. Әлшәем минең. Әнвәр Нургалиев. Yazmışım benim, her şeyim benim, yaşayan cirim. Tiksin ağına beyle yazmışım benim, her şeyim benim, yaşayan cirim. Tiksin ağına beyle yazmışım benim, her şeyim benim, yaşayan cirim. Tiksin ağına beyle yazmışım benim. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сез инде әле генә Урал абыйның безнең якларга багышланган җырны тыңлап үттегез. Бу инде безнең Әлшәйебезнең гимны. Без әле менә монда сәхнә артында гына дүртәүбез, залда да күмәкләрдер Әлшәйләр дип уйлыйм. Менә, хөрмәтле дуслар, күптән түгел Урал абыйның бәләкәй генә бер бәйрәме узып китте. Яңарак кына. Яисә инде ул аның туган көне, юбилей. Күпме яшькәнен белмәйм, Урал абый. Минемчә инде, минем тирәдер, бер 18-19 тирәседер. Миңа да шулай. Урал абый, киләчәктә сиңа
Исәнлек, саулык телим. Гаилә бәхете. Иҗади уңышлар һәм яңадан яңа синең җырларыңны шундый матур-матур залларга менә күпме дуслар килгән безгә. Шул синең җырларыңны башкарырга ясын шулай матур-матур залларда. Рәхмәт сиңа, Урал абый. Урал Рашитов. Birge bulgan yoktu vakıtlarını Sina eytemirken unutma Oy şanına kurşır biz deyip Mizgellerini yollayın minudukta Kuşlar gökten uçup bargan şokta yüregerdik para olarga kuşlar gökten emin günlerini birem birem beylim oylarga Uş dünyada niçik yaşargasın Sinsiz berim mina nişlerge Yalgız ütken sağış minutların Tize tize yolgıyım günlerge Kuşlar gökte uçup bardan şokta yüregerni para olarga kuşlar gökte emin günlerini birem birem beylim oylarga
Әнуар Нурғалиев. Әнуар Нурғалиев. Әнуар ашықма. Бу дөньяда бөтен нәрсә кабатланмас. Гомер, язмыш, мәхәббәт. Бына шулай Уралда бір күнде өзінің ижад тормышына сорналып ятканда, оның тормыш капкаһын бір хис аса. Ул гашыйк була дип әйтсәк тә буладыр. Ул несе кирәк була, беләһеңме гүзәл? Бір күнде Урал теге Матрица магазинының ишеген асып сыгып килгәндә, каршына без бір кызыкай осрай. Оның исеме Айгөл була. Нинди Айгөл? Азалия диң? Мені білмейдіңіз мәлі. Айгөл бұла. Мұна шыл Матрицаның ешеген асып, Айгөл келіп кіре һәм енді Уралыға ғашық бұла. Хен бит білмейхің. Айгөл, оның бірден бір қатыны, тұрмыш иптәші, сердәші, ижатташы, ол Айгөл. Тұрмышта ол Айгөл, сәхнелі ол Азалия. Шуңа хен бұтайғандар. Шулай ма? Шулайдыр шул. Ансын мен білмейдім әлі. Сен бик мәғлүмәтлі екен, Рүстәм. Афарин генә дияргә кала. Инде шул көннән башлап, хөрмәтле дуслар, хисләр хискә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка бәйләнә. Матур, үрнәкле гаилә туа. Шулай дип каршы алыгыз сәхнәлә Урал Рашидовтың сердәше, ижатташы, тормыш иптәше Азалия Рашитова. Азалия Рашидова. Хатлар язам утырып, ак кәгазьләр тутырып. Хатлар язам утырып, ак кәгазьләр тутырып. Сагынуым шиктән ашкач, сагынуым шиктән ашкач, яннарына чакырып. Бик тә килә күрәсем, хәлләреңне беләсем. Күзләреңә тутырып карап, иң кадерлем диәсем. Бәлки сабыр итәргә, белдермичә түзәргә. Бәлки сабыр итәргә, белдермичә түзәргә. Сер сандыгым ачкычларын, сер сандыгым ачкычларын мәңгегә юк итәргә. Бик тә килә күрәсем, хәлләреңне беләсем. Күзләреңә тутырып карап, иң кадерлем диәсем. Күңел тулган чагы, күпмегә чыдар тагы. Күңел тулган чагы, күпмегә чыдар тагы. Кил алмасаң хәбәр җибәр, кил алмасаң хәбәр җибәр. Яуап көтәм һич югы. Бик тә килә күрәсем, хәлләреңне беләсем. Күзләреңә тутырып карап, иң кадерлем диәсем.
erip yüreğim tibe tibe düp de düp. Mengder arahından bar bağrım hinegine aldım min kütüp. Darya bulup akan duygulardan yargı yürek öte kalem tınlaytın kalap. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 tibe yüreğim hayray kunil hayray hayray kuş bulak. Düp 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 düp. Düp düp düp. Азалия Рашидова. Азалия Рашидова. Урал Рашидовның тормыш иптәше, сердәше, фикердәше Азалия Рашидова. Урал Рашидов һәм Алмаз Гафаров. Ан төркеме. Урал Рашидов һәм Азалия Рашидова. Урал Рашидов һәм Азалия Рашидовларны әлбәттә иҗат җимешләре бик тыгыз бәйләп тора. Ләкин ул гына түгел, аларны гаилә, мәхәббәт җимеше Мурат Рашидов та бәйли. Әлбәттә инде Уралга бына өендә иҗат иткәндә Мурат уларның улдары бик ярдәм итә икән. Компьютер менән эшләргә инде унда, микрофон менән эшләргә һәм әлегә малайдары бик телгә бай булмаса да, бернисә һүзен эләктереп өлгергән Урал һәм бына шул һүзләреннән йырга охшатлып бер композиция эшләгән. Әдәгез сәхнәгә хәзер инде Моратты сакырып тормаспыз, ул һуңгарак сыгыр. Әлегә бына ошо экрандан Мурат турында бер бәләкәй генә фильм карап алайык. Каршы алыгы сәхнәлә Мурат Рашидов.
Мурат Рашидов. Зур рахмет Мұратқа. Гүзәл бұна несе күлейін, бұна ижат кеселері өткеріп тұралар, халықтар ела. Бұна шул ижат кеселерінің мәғанәһі немелі хауын? Минемчә, эшләгән эшләреңә нәтиҗә ясау, ә инде киләчәккә омтылышлар, биеклекләр, югарылыкларга әйдәүче бер ноктадыр ул. Һәм әйткәндә бұна бүген Уралды котларга, шулай ук Мәдәният министрлыгынан килгәндәр, хәзер сәхнәгә сакыргым килә. Һәм беренче булып мин Башкортстан Милли сәясәт министрлыгы һәм Мәдәният министрлыгы эргәһендәге Республика халык иҗаты үзәге директоры Заһир Шайхмәтовка биргем килә. Рәхим итегез. Рәхмәт Рөстәм. Хәйле кис, хөрмәтле тугандар, хәйле кис Урал. Тәүдә сезгә тоттырайым, хотлап китәм бүгенге иҗади кисәң Зур байрамың белән Рашитов Урал Камил улы Башкортстан Республикасының музыка сәнгать өлкәһендә иҗади һәм һөнәри казанышлары өчен Башкортстан Республикаһы Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгы почет грамотаһы менән бүләкләнә. Башкортстан Республикаһы хөкүмәте премьер-министры урынбасары, Башкортстан Республикаһы Мәдәният һәм милли сәясәт министры Илдус Гобайдулла улы Илешев. Әлбиттә, киләсәктә зур-зур уңыштар, иҗади уңыштар, гаилә бәхете, озын гомер, ныклы һаулык теләп калам. Рәхмәт. Урал Рашитовның халкына җиткерер моңы, әйтер сүзе бар. Һәм инде ул моңны кайда гына ишетмисең дә, кайда гына кем генә җырламый аны, өлкәне дә, кечесе дә. Әйҗатташларын күрүегезчә санап бетерлек түгел. Һәм сәхнәдә Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин. Каршылыгы сәхнәлә Габделфәт Сафин. Әйткәндәй, киләһе ел Азалияга багышлана дип әйтте безгә Урал үзе. Габделфәт Сафин сәхнәлә. Таныш дейсем, таныш түгел төсілі. Кем болдың сені менім yolымда? Ойламаған жерден, күтімегені шешек беріп кеттің қолыма. Азалия, Азалия, еңі матуры шешеклер орасына да әйтір сыман. Азалия, мені үзілі яратсаң табарсыңла. Азалия, күнде шығам шешек бақшасына, мен әйләнем гүлләр тирәсен. Сен деп ойлап қоям, көріп қалғаш шешек тұтқанларының бір әрсін. Азалия, Азалия, ең матуры шешеклер арасында әйтер сыман. Азалия, мені үзілі яратсаң табарсыңла. Азалия, Салам Уфа! күпне ойлап, күпне баш ватсам да, кем икәнен тәки белмәдем. Шулай да мин көттем, шулай да өмет иттем, әмма ләкин кабат килмәдең. Азалия, Азалия, иң
Hayırlı kеш, қадірлі достар, исәнмісіз. Міне, келдім әлі мен де. Оралға шынке келмеше болмай, қадірлі достар, мұндай өзеншәліклі композиторға мүмкін түгел келмеше қалып, Ирақ елларына яқын етіп, Оралға келдім. Енді барлық тәбриклеушілерге де қосылам мен де. Оралға ең mühimi сәлемәтлік тілейм. Бізден соң келген буындар да Мурат Рәшитов деген композиторның жырын жырласындар еді. Амин. Афарин Орал, яшасын Орал. Енді мен Ирақ қазаныбыздан өзіміздің шушы Рамазан айында зор бөлек деп атарыйым мен мұны. Мына шушы төбетейні Оралға кетертесім келе. Рахимет Орал. Төбәтәй бәләкәй түгел, баш зор. Шыннан да Орал Рашитов, Нариман Камал, апайыма. Балашақ ең матур хатирі, уйылған мәңгілік хатіріге, дәрініші сөз етіп апайым, әне деп үйреткен әйтірге. Апайым, әнейім, орынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менім, апайым, шуңадыр, көңілім түрінеді, жыр болып, яңғыры есімім. Жетекіліп үйреттің қолымынан, қаз бәпке суқымағы юлынан, шул ерген су бойы боланна, шақымас кебек мәңгі ойымнан. Апайым, әнейім, орынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менім, апайым, шуңадыр, көңілім түрінді, жыр болып, яңғыры есімім. Әнейден күшкендір өзіңі, қараймын серпіліп көзіңі, тек сенің қараштан тұям мен. Әнейім жаласын бүгінді, апайым, әнейім, орынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менім, апайым, шуңадыр, көңілім түрінді, жыр болып, яңғыры есімім. Апайым, әнейім, орынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менім, апайым, шуңадыр, көңілім түрінді, жыр болып, яңғыры есімім.
Апайым, әнием, урынына қалған. Апайым, бірден бір, апайым, сен менің. Апайым, шуңадыр, күңелім түрінде, жыр болып яңғырый исемім. Қызым тойы, қызым тойы. Dostluğa
Яшьлек юлы сузылған. Татарстанның халық артисті Ғабділфәт Сафин. Шунан, хөрмәтле тамашачылар, ял итеп алдыңызмы? Keyifler şef mi? Менә мин һәрвакыт әйтәм. Һәрбер концертта шулай тәнәфестән башларга кирәк. Шыннан да менә инде безнең әлбәттә барысы да килеп бетмәгәннәр, ләкин инде йөзләр балкый. Аллага шөкер. Димәк, концертыбызда дәвам итәк тә була. Без гүзәл мән сәхнәсендә уйлаштык та, төрле бuna һораулар бирдек бит инде кайдан туа икән ул йыр, нисе кирәк бuna шундый хиттар язарга икән дип. Һәм бик күп итеп уйлагандан һуң Уралдың үзеннән һорарга булдык. Әйдәгез әле бuna хәзер ошо икенче бүлегебезнең башында Уралды сәхнәгә сыгарып үзенә берничә һорау биреп караек. Сәхнәгә Урал Рашидовны чакырабыз. Рәхим итегез. Урал Рашидов. Әлбәттә, Урал Камил улы, без инде һезгә шундый һораулар бирә алырник. Шул тиклем моң һезгә кайдан килгән, шул тиклем матур йырдар ничек итеп язасыгыз, шул тиклем дип, әйме. Әлбәттә, ул һорауларда һезгә бuna күп тапкыр биргәндәрдер, шуның өчен без ул һорауларны бирмәйбез. Без һезгә бuna шундыйрак һорау бирергә булдык. Бuna һезнең йырдарыгызны Урал Рашидовның йырдарын кемдер йырлай ала? Любой кеше йырлай ала. Дөрес әйткәндер, композитор һөйләргә тиеш түгел дип, композитор йыр язарга тиеш дип. Шулай да Рөстәм кыскалыкта осталык дигән мәкалдә бар бит әле. Димәк, бuna кемнең теләге бар шул йырлай ала дигәс, концерттан һуң бер монда килеп язылырыгыз, кемдәрнең йырларга теләктәре бар. Урал Рашидов һәр берегезгә йыр язып бирә. Шулай бит, һөйләштекме? Алла бирһә, тиздән бездә тагы меңәрләгән хит була икән, алай булса, Алла бирһә. Рөстәм, минем дә бер соравым бар Урал абыйга. Урал абый, әйтегез әле, беренче җырлар кайчан туды һәм ниндиләр булдылар? Гомумән үзегезнең беренче җырыгыз турында. Иң беренче җырым урыс телендә булды. Нана Бария Лебасовларга язып биргәнем «Лето» дигән җыр, күргәнсездер центральный телевидениедан. Онда Башкортстан дусларым, танышларым биш аптырады. Алмаз Гафаров без гастрольдә икти. Тезелешеп бер бүлмәдә караватта ята икти. Концерт алдыннан ди. Сикереп тордык ди. Бария группа Нана, «Лето», слова музыка Урал Рашидов ди. Шуннан инде китте җырлар. Аксерин, Күксерин, Кызыл Розалар. Мәскәү, Казан, Уфа. Сезнең яннан яныңызга килеп җитте җырларым. Аллага шөкер, һәм бuna ошо залды бүген генә түгел, кисәлә шулай тултырып килгән тамашачылар, кисәлә бүген дә бuna ошолай итеп бик көчле итеп алкышлайлар шуның өчен. Тагында бер сорау, шигъри текстлар турында. Гомумән, нинди шагыйрьләрнең иҗатына мөрәҗәгать итә аласыз? Горурланып әйтәләм. Гөлнара Рашитова, Сария Валеева, Варис Акбашев, Нафкия Сафина, тагын күпләр. Аларга бик зур рәхмәт. Алар белән барысы белән мин дусларбыз, гаилә дусларбыз. Гөлнара Рашитова бүген залда, Сария Валеева залда, Варис Акбашев сәхнәгә чыкты бит инде. Рәхмәт. Һәм инде алар сезне Урал абый котларга телиләр. Сария Валиева һәм Гөлнара Рашитова. Урал Рашидовның сәхнәдәш, иҗатташ дуслары.
Гүлнара Рашитова. Моңдар эрләп Урал, һиңә килдем. Йырга халыр өсөн уй хисемде. Һиндә генә, бары һиндә таптым, йырмың илендәге тогры дусымды. Байрамдарың Урал котлы булһын. Һиңә озын гомер, гаилә бәхете һәм киләсәктә лә шулай. Бүгенгеләй яңынан яңа йырдар иҗат итеп, сәнгатебез күңелендә балкып янган йондыз булып калуыңды теләйм. Бу дөньяда һәр кешенең туганнан бирле тәгаенләнеше була, миссиясе була. Менә шушыны әйтеп үткән вакытта, шушындый зур шыгрым тулы залларны тутырырлык, җырлар иҗат итүе үзе генә дә зур бәхеттер. Инде Урал дустыма мин чын күңелдән иҗат җимешләренең һәр вакыт мул, шишмәләренең ургып, матур-матур җырлар туып торын телим. Рәхмәт сиңа матур җырларың өчен, бергә эшләгән бик күп җырлар өчен. Рәхмәт сиңа. Гүлнара Рашитова, Урал Рашитов. Лилия Биктимирова. Лилия Биктимирова. Хушлашып мин безнең мәхәббәтне, күңел төпкеленә җирләдем. Соңгы тапкыр әйттем исемеңне, соңгы тапкыр әрнеп йөрәгем. Соңгы тапкыр әйттем исемеңне, соңгы тапкыр әрнеп йөрәгем. Аяз күнне гүя куе томан, алларым аяты капланып, сары яфрак күмгән эзләреңнә, ярты җаным атлы якланып, сары яфрак күмгән эзләреңнә, ярты җаным атлы якланып. Хушлашып мин безнең мәхәббәтне, күңел төпкеленә җирләдем. Соңгы тапкыр әйтте исемеңне, соңгы тапкыр әрнеп йөрәгем. Соңгы тапкыр әйтте исемеңне, соңгы тапкыр әрнеп йөрәгем. Соңгы тапкыр әрнеп йөрәгем.
Зур рәхмәт. Нәдә Лилия Биктимирова һәм Фәдис Ганиев. Каршы алыгыз. Yaşar için senin için Seninle bilmesem de Gergen idim düşlerime Monsulayla senin yüzün Sengip kaldı gözlerime Düşleri bulsam gitme bürük Al yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Düşleri bulsam gitme bürük Al yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Çişmede dulkınlanıp Canığa kirdi senin kavuş Ellerinde yüreğimde Sıkı kama tulgan sağış Düşleri bulsam gitme bürük Al yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Düşler bulsam gitme bürük Kal yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Düşler bulsam gitme bürük Al yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Düşler bulsam gitme bürük Al yanımda akış bulup Eğlenirmin gülge şulşak Yaşar için senin için Урал Рашитов. Рахмет туганнар, хөрмәтле дуслар. Урал дускайым, жанакайым. Менә инде бер-ике кәлимә мактау сүзләре әйтеп үтим инде, яраймы? Рөхсәтме, Урал? Бергә утырганда теге макташып булмый, бергә балконга чыгып тәмәке тартканда дигән кебек җырлар иҗат иткән вакытта, студияда вакытта менә инде ничек инде иркеше бер-береңә булмый бит инде. Кеше арасында рәхәт була. Йөрәктән чыга. Чынлап та дуслар. Гомумән Урал исеме дә бит аның Урал, бит.
Менә шушы безнең Лилия белән тормышыбызга ул ел Лилия белән безнең беренчедән табышкан елыбыз иде. Икенчедән менә шушы елны ул безнең Лилия белән тормышыбызга моңлы бер дарья булып килеп керде. Чынлап та, Уралның аның бар булмышы белән дарья ул, дуслар. Аның йөзендә без бүгенге көндә мин үземә шын йөрәгемнән әйтәм, бердән-бер иң якын дустымны таптым. Ул да булса Урал. Рәхмәт аңарга. Ходай Тәгаләгә рәхмәт очраштырганы өчен, дуслар. 1000 яшә дип әйтмим, Урал. Ходай биргән яшә. Бар гомеребезне бүгенге кебек, әлегә кебек гаилә дуслары булып, Айгөл белән бергәләшеп, Muratны да без бергәләп тудырдык. Зүрәттә ди ул миңәргә, зүрәттә ди. Лилиягә зүрәннә дип эндәшә. Ашу килгәндә Фади ди. Бергәләп яшәргә язсын. Ахыргаcha Аллаһ буйырса, бергә иҗат итәргә язсын. Шынап та, алкышларыгыз тагын да шушы кешегә, дуслар, моң дарьясы. Бердән-бер бүгенге көндә сәхнәбездәге шын эстрада йолдызы, җыр иҗатчысы дип әйтәсем килә, дуслар. Уралга рәхмәт. Рәхмәт, Урал. Менә иң беренче безнең иҗат иткән җырыбыз Урал биргән. Урал үзенең бәхет кошын табып җырын иҗат иткән. Без табышып шушы җырны Ходай Тәгалә җырларга безгә насыйп итте. Бәхет кошым. Küttüm bәхеті қышым, үмітімін үзмәдім. Күпме күттім бәхеті қышым, үмітімін үзмәдім. Сүйі булып келген екен, сүйі булып келген екен, әмін шуны сезмәдім. Kışın miniken, mehabbetli ütürleri, cennetlerge tiniken. Bäxti kışın sinikenle, bäxti kışın miniken, mehabbetli ütürleri, cennetlerge tiniken. Yazmış üze kavuşturdu, durmadık biz saylaşıp. Yazmış üze kavuşturdu, durmadık biz saylaşıp. Parlı bulup bәхет kışım, parlı bulup bәхет kışım, yeşigeli sayraşıp. Кышы син икәнләр, бәхет кышың мин икән. Мәхәббәтле итүләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет кышы син икәнләр, бәхет кышың мин икән. Мәхәббәтле итүләре җәннәтләргә тиң икән. Bäxetlerini saklap yaşik, jili kirmesin arağa. Бәхетләрне саклап яшик, җил кермәсен арага. И Худаем хыянаттан, И Худаем хыянаттан, кайгылардан арала. Бәхеті кышы син икәнләр, бәхеті кышың мин икән. Мәхәббәтле
рәхмәт, туганнар. Урал Рашитовның... Әу! Рәхмәт. Үлмичә генә яратыйк. Рәхмәт. Уралның Рамил Шырагылов шигырына иҗат иткән җыры туган якларыбызга, туган нигезләребезне сагынып иҗат иткән җыр Тигәнәкләр. Туган яктан киткән чакта җылап калды ак чәчәкләр. Авылымнан яшеп килгән тигәнәкләр, илгәзәкләр. Тигәнәкләр, илгәзәкләр. Сез бит минем сердәшләрем. Туган яктан еракларда сез сөртәсез күз яшьләрем. Тигәнәкнең энәләре чәнчеп тора җаннарымны. Кайтып күрсин сагынганда газиз туган ягыңны. Тигәнәкләр, илгәзәкләр. Сез бит минем сердәшләрем. Туган яктан еракларда сез сөртәсез күз яшьләрем. Тигәнәкләр, илгәзәкләр. Карамагыз ачу катыш. Карамагыз, карамагыз. Читтә йөрү безнең язмыш. Тигәнәкләр, илгәзәкләр. Сез бит минем сердәшләрем.
Рәхмәт ақылым, рәхмәт. Хөрмәтле туганнар, бүгенге концертыбызда Оралның әнисе юк, кичәге концертыбызда булды. Без аны бик матур итеп кутладык. Чынлап та, кешене бит инде беренче тудыручысы була, шулай бит дуслар. Менә ул менә әле апалар килгәннәр бит, үлеп яратабыз ди. Үлмичә генә яратырга кирәк. Безнең халыкның сүзләре, кызык сүзләре була бит. Менә күп җирләр шул ди, чынлап та йөрәккә якын сүзләр килеп әйткән шаклар була. Тудырган әниеңә рәхмәт балам дип. Менә чынлап та бүгенге кичәбездә шушы тиклем моң иясен дөньяга китергән Флүр апага рәхмәт әйтеп, ул авырый, ширли. Шуңа күрә бүгенге концертыбызда була алмады, кичәсендә булды дип әйттем. Шуңа рәхмәт әйтеп бер кул шабыйга әле. Рәхмәт аңарга шушы моң әһелен тудырганы өчен, дуслар. Карап үстергәне өчен. Кайгыда, шатлыкта бергәләп дигән кебек. Инде шунысы Уралыбызның икенче әнисе сезнең арагызда. Ул да булса инде Айгөлебезнең әнисе. Без инде әйтеп үтүемчә, гаилә дусларыбыз, без алар белән туганлашып беткәнбез. Бишбүләккә кайтып инде. Монша кергә булса да кайтабыз 230 километр дип тормыйбыз, арасы күпме әле? 200-ме, 300-гә якын инде. Оренбург янында бит Бишбүләгә бит. Монша кергә дә кайтып киләбез. Балай гына да ашап ичеп килергә дә кайтып киләбез, туганлашып беткәнбез. Минегөл апа, Айгөлебезнең әнисе сезнең арагызда. Уралыбызның ягъни әбисе, ягъни әнисе инде, икенчесе әйбет. Аңа шундый кыз үстергән өчен Минегөл апа, зур рәхмәт. Менә утыра, Урал. Монда. Минегөл апа, бар булыгыз. Һәр вакытта да таза булыгыз. Менә шушы балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп яшәргә сезгә Ходай Тәгалә насип әйләсә иде. Алдагы җырыбыз сезнең хакта, әниләр хакында Уралыбызның язган җыры. Ашыкма, әнкәй. Aşıp enkey pişen jiya, jileklerge sire göreler. Yıraklardan kara bulut kile, dağ ardında kıyaş süreler. Aşıkma enkey, aşıkma, sibelerde yağmur tiz öter. Bulut kaygılarını jil toratır, ömür tılımların gün süter. Aşıkma enkey, aşıkma. Jırlı enkey pişen jiya, ölen arasında jilekler. Köngülünde anın saf duygular, yüreğinde izgi dilekler. Aşıkma enkey, aşıkma, sibelerde yağmur tiz öter. Bulut kaygılarını jil toratır, ömür tılımların gün süter. Aşıkma enkey, aşıkma.
Жәйгі жилер алып киттелер Тұлы қатынның яшли иртелері Бір-бір артлы жиліп өттелер Ашықма әнкәй, ашықма Сибелерде яңғыр тиз өтер Бұлып қайғыларыны жил торатыр Ғымыр тылымнарын күн сүтер Ашықма әнкәй, ашықма Ашықма әнкәй, ашықма Сибелерде яңғыр тиз өтер Бұлық қайғыларыны жил торатыр Ғымыр тылымнарын күн сүтер Ашықма әнкәй, ашықма Рәхим итегез сәхнә түренә, хөрмәтле Азалия һәм Урал. Сәхнәле Азалия һәм Урал Рашидовтар. Көтәм һине айтылганда, көтәм һине айтылганда, көтәм һине айтылганда, дөньям нурлы булганда, айдай булып килерһеңме, айдай булып килерһеңме, айдай булып килерһеңме, күңелдәрем тулганда. Ай қараны тәдірінен ике бірделі ғиып, ай толғанда ағындыра өздіктерді өздіріп. Күттім хине ай толғанда, күттім хине ай толғанда, күттім хине ай толғанда, дүниям нұрлы болғанда, айдай болып килерһеңме, айдай болып килерһеңме, айдай болып килерһеңме, күңелдәрем тулганда. Бір уйлайым ұнытам деп, бір уйлағам моланам. Тулған айды һиңә тиңләп, нурдарыннан юанам. Көттем һине ай тулганда, көттем һине ай тулганда, көттем һине ай тулганда, дөньям нурлы булганда, айдай булып килерһеңме, айдай булып килерһеңме, айдай булып килерһеңме, күңелдәрем тулганда. Хаттарыңды күтіп барғас, тулған айға табынам. Ағынам деп хәбәр алам, ай нурлары артынан. Көттем һине ай тулганда, көттем һине ай тулганда, көттем һине ай тулганда, дөньям нурлы булганда, айдай булып килерһеңме, айдай булып
каршы ала, асып қойып бізге ишігін. Ыстық йырақ ердерге, түбә бүйік үрдерге. Ике қылың, ике құшсығың. Ике қылың, ике құшсығың. Ике қылың, ике құшсығың. Талпынышып, ысып хиңе қайттық, ғәзиз әсейін қағынып. Ике қылың, ике құшсың, иске алып йылқы сағың. Ыстық йырақ ердерге, түбә бүйік үрдерге. Ике қылың, ике құшсың. Ике қылың, ике құшсың. Ике қылың, ике құшсың. Бір қасанда әсей ғылымағын, йылы ашың йылы құсағын. Қайтайық бір хиңәгіл шулай, талпынышып ұсар құштардай. Ыстық йырақ ердерге, түбә бүйік үрдерге. Ике қылың, ике құшсың. Ике қылың, ике құшсың. Ике қылың, ике құшсың. Ыстық йырақ ердерге, түбә бүйік үрдерге. Ике қылың, ике құшсың. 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 Азалия Рашидова һәм Лилия Биктимерова. Қаршалығы сәхнелі Караван Харай түркімі һәм оның салисе Башқұртстанның атқаланған артисі Вилдан Яруллин. Мына Айгүлге бұл хатыныңа. Урал Рашидов. Широко раскинув крылья, кружит в небе беркут птица. Его гордость, его сила мне наполнит сердце душу.
Далеко в лесах зеленых на ветру кура играет, а коснется рук джигита, а коснется губ джигита. Вот тогда ты только слушай, слушай, слушай. Песни звонкою лети, мой Башкортостан. Края краше не найти, мой Башкортостан. Как весенний сад цвети, мой Башкортостан. Цвети, мой край родной, цвети. Скачут кони, под копытом стонет поле. Прошлого предания ветры нам поют, чтоб не забыли. И суровые, как скалы, мудро смотрят аксакалы. Льется голос минарета, то былых времен заветы. Сквозь века предания были, были, были. Песни звонкою лети, мой Башкортостан. Края краше не найти, мой Башкортостан. Как весенний сад цвети, мой Башкортостан. Цвети, мой край родной, цвети. Башкортостан. Края краше не найти, мой Башкортостан. Как весенний сад цвети, мой Башкортостан. Цвети, мой край родной, цвети. Песни звонкою лети, мой Башкортостан. Края краше не найти, мой Башкортостан. Как весенний сад цвети, мой Башкортостан. Цвети, мой край родной, цвети. Урал Рашитов җырчыларны сайлап тормый. Ә ничектер язмыш һәрберсе белән аларны үзе очраштыра, үзе бәйли. Әгәр дә Урал Рашитов йырсылардан йондыз яһай дип әйтһәк, бәлки дөрес тә булмас. Киресенчә, йондызлар, йырсылар Уралдан йондыз яһайдыр бәлки. Хәтерлисезме, хөрмәтле дуслар, берничә ел элек туган як, ялгыз Миләш белән сәхнә түрендә Вәсилә Фаттахова балкыган иде. Күп вакыт төрле сәбәпләр буенча ул сәхнәгә чыга алмаенча, ярактан балкыган кояш шомак кына безнең миллионлаган тамашачыларны йылтып торды. Һәм сәхнә түренә әлеге мизгелләрдә Урал Рашитовның иң якын иҗатташ дусты Вәсилә Фаттахованы чакырабыз. Каршы алыгыз сәхнәлә Вәсилә Фаттахова. Вәсилә Фаттахова.
кагыгыз Миннен сәлем китердик дип тәрәзәсен кагыгыз Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Җилләр исен, җилләр китсен алып барсын сәламне Җилләр минем исемемнән сине сөеп сәламнар Җилләр минем исемемнән сине сөеп сәламнар Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Нигәдер җилләр ышанам сезгә ярдәм итерсез төсле безгә Үтенеп сорыйм минем исемне аны табып биргәләргә Үтенеп сорыйм минем исемне аны табып биргәләргә Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Җилләр, җилләр, җилләр сезнең белән бергә барыр идем үземдә Җилләр, җилләр минем хәлләремне белми шул беркемне Белми шул беркемне Рәхмәт, дуслар.
Жырлар безне очраштырды. Һәм сәхнәгә дә беренче тапкыр Урал, синең җырларың белән чыктым, туган як җыры белән чыктым. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, гаилә бәхете телим. Киләчәктә дә яңадан яңа җырлар иҗат итеп, бергә эшләргә Ходай насип итсә иде. Рәхмәт, Урал. Туган як. Туган якка юл тотамын, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як, жир җиләкләре пешкән чак, туган як, ашыган каенлыкка, туган як, талпына күңел, талпына, ашкына, ярсуына түз генә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Чәчәкләрнең ниндие юк, туган як, хуш исле аллы гөлле, туган як, бу якларга бер кайда да, туган як, һич тиңнәр булмас төсле, туган як, талпына күңел, талпына, ашкына, ярсуына түз генә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайынлыкта сайрый кошлар, сайрый кошлар, бер туктамый өздереп, узакламам, кайтырмын мин, кайтырмын, торып булмас көттереп, талпына күңел, талпына, ашкына, ярсуына түз генә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына, ашкына, ярсуына түз генә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына, ашкына, ярсуына түз генә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Кайнлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Ялгыз Миләш.
arasında yalğız mileş otura. Yalğız mileş yanıp dura. Yalğız mileş Күзләрендә кан яшы. Кемнәр өчен елый икән, кемнәр өчен елый икән, ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш тәлгәше. Белмәйем шул, аңламас ул юатсам. Миләш телен белмәйем шул, аңламас ул юатсам. Гомеремнең бер мизгеле урман аша юл үтте. Туңып барган йөрәгемне ялгыз миләш йылытты. Туңып барган йөрәгемне ялгыз миләш йылытты. Ялгыз миләш янып тора. Ялгыз миләш күзләрендә кан яшы. Кемнәр өчен елый икән, кемнәр өчен елый икән, ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш янып тора. Ялгыз миләш күзләрендә кан яшы. Кемнәр өчен елый икән, кемнәр өчен елый икән, ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш тәлгәше. Ялгыз миләш, ялгыз Умырзая.
Василия Фаттахова. Василия Фаттахова һәм Урал Рәшитов. Урал Рашидов һәм Василия Фаттахова. Василия, тағын бір сығып көрінді сәхнеге. Василия, халық сине көтә. Әлі білмейміз бі, тағыла бір тапқыр сәхнеге қасан сығырғын әлі. Сіз яратқан жыршы Василия Фаттахова. Уралдың ердары әр вақыт халықсан, оның ердары туған йортқа, туған яққа үйі оята. Шыннан да туған яқ, туған йорт, туған жер һәр кем өчен күңелгә якын төшенчәләр. Һәм якташыбыз Хания Фәрхи дә һәр вакыт туган якларын сагынып кайта. Әйткәндәй, без үзебезнең якташыбыз өчен горурлана алабыз. Август айында Бауман урамында Йондызлар аллеяһында Хания Фәрхи исемле йондыз асылды. Уны тагыла бер тапкыр котлайбыз һәм ошо сәхнәгә чакырабыз. Татарстанның халык артисткаһы Хания Фәрхи сәхнәлә. Хания Фәрхи, каршы алыгыз. Yeminni bilmeymen, akbarani kurmeymen. Bir yigitga aşık buldum, yalgın bulup dürüleymen. Açıp ilülerinde, balkıp gülülerinde muhabbet şarkılar var, patlap ilülerinde. Canımı şarkıcısıman, günlerimi gel düşsüman. Nişledim bu yüreğimine, minut sayın yoksuna. Yanımı şarkıcısıman, günlerimi gel düşsüman. Nişledim bu yüreğimine, minut sayın yoksuna. Yanıp dıra yüzleri, bigirek sırlı kuzları. Sandıgaç sayrağı kebek, üzülüp eyken sözleri. Dünya yeminni bilmeymen, akbaranı kurmeymen. Bir yigitke aşık buldum, yalgını bulup dürüleymen. Canımı şarkıcısıman, günlerimi gel düşsüman. Nişledim bu yüreğimine, minut sayın yoksunan. Canımı şarkıcısıman, günlerimi gel düşsüman. Nişledim bu yüreğimine, minut sayın yoksunan. Hayırlı kеш, sağmısız, kadirli yaktaşlar, kadirli dostlar. Bayram bilen, Ural dostum seni, Aygül, Murat. Bugün
Кимендә 2 сәгатьлек җырларым бар репертуарымда Урал иҗат иткән. Урал белән икебез бергә иҗат иткән җырларыбыз дисәм дә ялгышмам. Менә әле генә Рөстәм әйтеп чыгарды. Быел минем өчен бик зур вакыйга булды. Ул Йолдыз ачылу вакыйгасы, исем, димәк, тарихка кереп калды. Ә менә шушы зур вакыйгада бик зур өлеше бар безнең Уралның. Рәхмәт сиңа, Урал, җырларың, моңнарың өчен. Бәйрәмең белән сине, дустым, гаиләң, Muratың белән. Без сезне бик яратабыз, Габдулхай абыең белән. Менә бит ул. Безнең өчен аралар ерак түгел. Яр Чаллыда да без бергәбез, Казанда да, Уфада да. Шуңа күрә мин бик шатмын, бәхетлемен шушындай гаилә дусларыбыз булуына. Ә сезгә әйтер идем, дуслар, залда утыручы һәрбер тамашачы, саклагыз шушы матур гүзәл гаиләне. Кулыгыздан килгәнчә һәрберегез ярдәм итегез. Ул безнең чөнки барыбызның да рухи байлыгы. Бөек сер аңарда. Җырлар язу бөтен кеше дә булдыра алмый. Иң бөек серләрнең берсе, иң яратып җырлаган җырларымның берсе Вәзир Акбашев, сүзләре Урал Рашитов көе. Күңел сере. Рәхмәт сиңа, Урал. Кояш белән айының нурлары бирер идем сиңа бәгыркәем бар нурларының сүннәс юлларын керер идем ачык тәрәзәңнән нур эченә Talып, sığar idim jon təningə erib, ömürlükə qalıb yuğalıb. Gerir idim aşıq tərəzəndən, nur içinə şumub utalıb. Min kütərmin o yaz gününü İşitirsin xəbər jillər aşa Sağıştığımın önümünü Gerir idim aşıq tərəzəndən Nur içinə şum Talıb
ашық тәрізіңнің нұр ішіне шумып ұталып сіңәлидің жан тәніңе үріп өмірлікке қалып юғалып өмірлікке қалып юғалып Рәхмәт. Рәхмәт егетләр, рәхмәт якташлар. Инде, кадерле дуслар, 18 ел сәхнәдә, эстрадада, татар башкорт эстрадасында эшләгән вакытта нинди генә композиторлар белән эшләргә туры килмәде. Әмма шул тиклем тырыш, уңган композитор, наверное, ул безнең Уралыбыз. Бер төн эчендә ул ничә еллар инде популяр, иң популяр җырларымның берсе булган шушы Әлдермешне бер төн эчендә язып алып килде йокламыйча. Аңа бик зур рәхмәт, чөнки шушы Әлдермештә күпме сабыйлар тәрбияләнә. Күпме балалар үзебезнең җырларыбызга, моңнарыбызга кире әйләнеп кайттылар. Шуның өчен дә сиңа бик зур рәхмәт, Урал дустым. Бергә җырлыйбыз. Иң популяр җырларыбызның берсе. Әлдермештән сезгә бик күп сәлам. Бергә дуслар. рахмат сезгә.
Барлык чәчәкләр, бүләкләр Уралга, безнең Уралыбызга. Аңа Урал таулары кебек бәхет, озын гомер, гаилә тигезлеге теләп калам. Һәм инде шулай ук иң яратып җырлаган җырларымның берсе сиңа, Урал.
Айдар Галимов. Күптен түгел бұлла кеткен едің, бақыт гүлін хуш ислі қызыл розалар. Яраттым деп әйтмәсәң дә білем, сөю белгілер бит алар, сөю белгілер бит алар. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сөю гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Тик ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасыннар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Энергіне сізге соқыланымай, сүйігілі бақыт гүлі қызыл розалар. Гүлләрің шән ішкілләргіне сағылай, созылмасын үшін ят қылар, созылмасын үшін ят қылар. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сүйі гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, сүйі гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Тик ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сүйі гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Тик ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Урал. Таныш булыгыз, Урал Рашидов. Аңладыгызмы туганнар? Мына Урал Рашидов ул бик кызыклы кеше. Күпләр аны мактадылар. Аның күп кенә сәләтләрен белеп бетмисездер. Аны белеп бетер өчен аның белән эшләргә кирәк. Аның аңлар өчен аның белән берничә ел эшләргә кирәк. Чынлап та Урал
ул мына әле күреп ул парадис, ул теләсә кемне күрсәтә ала, ул карикатурист дип әйтим икән, художник, ул теләсә кемгә дружеский шундый шарж эшләргә мөмкин. Ул шагыйрь дә әле, сез анысын да белмисездер. Мына шулай итеп, матур итеп минем кебек беркем дә күрсәтә белми. Урал Рәшитовка. Мин шуңа шатланам, рәхмәт Урал анысы өчен дә. Туганнар, чынлап та зур бәйрәм, изге Рамазан айларында шулай очрашу үзе бер гомердер. Юкка гына бу җыр түгел әлбәттә. Тагын шул кызыл розалар инде дип әйтерсез. Шулай да безне очраштырган Уралны, безнең белән якын айткан Уралны, Уфага якын айткан җырларның берсе бу. Аның һәрбер җырның әлбәттә тарихы. Менә бу җырның тарихы бик кызыклы. Гөлнара Рашитова шигыре ул. Урал Рашитов көе. Гөлнара Рашитовага диплом алганнан соң бер кочак розалар бүләк иткәннәр. Шуннан ул электричкага утырып кайтып киткән. Электричкага утырып кайтып китеп барганда һәрберсе шушы розалар белән кайтып килә икән бу. Электричкада киләләр дә ди, почем розы дип сорыйлар ди. Аптырагач кайткач шигырь яздым ди. Шушы розалар турында язмыйча булдырылмады ди. Шуннан шушы шигырьне Фәрвәзгә бердем ди. Фәрвәзгә Әлшәй кызлары, Әлшәй егетләре турында сүз бара. Һәм Фәрвәз әйтте ди, бу күбрәк русча җырга охшаган, русчарак язарга кирәк, мин яза алмыйм дип әйтте ди Фәрвәз. Шуннан Гөлнара әйтә, нык ачуым килде дә тегене юмарладым да ташладым теге җырның сүзләрен ди өстәлгә. Соңыннан шуны Урал алганда, караганда бик игътибар белән караган. Узак язарга тырыштым ди, яза алмадым ди. Бер заман Әлшәйдә су алырга колонкага киттем ди. Яшәгән 2 бидро алып ди. Су алам дигәндә егылдым ди. Бузга нык итеп ачу килде ди. Шуннан икенчегә су алдым ди. Су алып кайтып килгәндә кинәт кенә күңелгә кызыл розалар дигән шундый көй килде. Ышанасызмы шуңа? Мин ышанам. 2 бидроны ташладым да өйгә йөгердем ди. Өйгә йөгереп килдем дә ди. Фәрвәзнең иске магнитофоны миндә иде. Шунда бастым да ди. Кызыл розалар шулай дип яздырып куйдым ди. Менә бер җырның кечкенә генә тарихы сезгә. Туганнар, менә бу Марат юккана түгел, бу легендар гитара. Бу кайчандыр бергә эшләгәндә Уралның безнең группада уйнаган гитарасы. Чынлап та легендар, тарихи гитара. Хәзер инде Урал уйнамагач, Урал студияда гына эшли башлагач, аптырагач үзем алдым бу гитараны. Үзем Урал хәтле килештерә алмыйм, но шулай да тырышкан булам. Алдагы җыр гитара турында булыр. Уралның яраткан җырларының берсе һәм минем яраткан җырларның берсе. Бу җырның да тарихы шул. Бу җыр башта Аккаен дип аталадыр. Күз алдына китерәсезме? Соңыннан теге Аккаен ничектер килеп гитарага әйләнде. Роберт минем теге Аккаенны кисеп гитара эшләгән күбрәк күз алдына китерәм мин. Кеше сүзе. Белсәк тә без янашада җиде ятлар йөргәнне сизми калдык арабызга кеше сүзе кергәнне сизми калдык арабызга кеше сүзе кергәнне Şimdi mahabbat gülleri Tiydi jidi yat gözü Jidi yatlarga kaldırır Ayırdı kişi sözü Jidi yatlarga kaldırır Ayırdı kişi sözü Kişi sözü Kişi sözü Şiiri yad idimizni Şiiri yatalarda kavuşar Özümük ümidimizni Kişi söze Şiiri yad idimizni Şiiri yatalarda kavuşar Özümük ümidimizni
кіші сөзі жиді яды тізні жиді ятыларда қауышар үзімек үмітімізні кіші сөзі жиді яды тізні жиді ятыларда қауышар үзімек үмітімізні кіші сөзі жиді яды тізні жиді ятыларда қауышар үзімек үмітімізні кіші сөзі жиді яды тізні жиді ятыларда қауышар үзімек үмітімізні жиді ятыларда қауышар үзімек үмітімізні үзімек үмітімізні Шаулама һин қара диңгеҙ, хәтерләтеп үткәндәрҙе, хәтерләтеп һөйгәндәрҙе, һәм һөйөлмәй киткәндәрҙе. Һинең кеүек шаулаған бар, ҡоторған бар, дулаған бар, ташы бәғерле яҙмышыма башты бәреп илаған бар. Булды инде, үтте инде, үткәндәрем ҡайтмаҫ кирем, бер үк тулҡын икенсе ҡат, ярҙарына ҡаҡмаҫ кирем. Тулҡындарҙа мәңге түгел, бер шаулайҙа тына бит ул, күңелдәрҙә бер кителһә, ҡылыс кеүек һына бит ул. Шаулама һин ҡара диңгеҙ, хәтерләтеп үткәндәрҙе, минең күңел тулҡынланмай, тулҡынландырып үтәндәрҙе. Булды инде, үтте инде, үткәндәрем ҡайтмаҫ кире, бер үк тулҡын икенсе ҡат, ярҙарына ҡаҡмаҫ кире. Шаулама һин ҡара диңгеҙ, хәтерләтеп үткәндәрҙе, хәтерләтеп һөйгәндәрҙе,
Hem höyülmey ikenderdi Hinin kıvık şaulağın var Oturgan var, dolağın var Başı bağırlı yadmışıma Başты bərib ilağın var Buldu indi, üttü indi Ütkənlərim qaytımaz geri Bir ökət dolqın ikinci qat Yardarına qalxmaz geri Şaulama hin kara dingiz Урал Рашидов, қадірлесің бұл гитараны, достым. Айда қадірға шүрек аны. Әлбәттә бұл гитара сеңа нығырақ келіші. Урал Рашидов, Советский Союз. Әгәр йөрәк янымы икән, нигә уланды йөрәк? Ул йөрәкнең януыннан янымавы хәерлерәк. Яннарга икән яннарга, яннарга азаткача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы газапкача. Яннарга икән яннарга, яннарга азаткача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы газапкача. Кемгә йөрәк ачагандай, тынлыкна яшенәвең, яхшырактыр яшнәмәвең, яхшырактыр дәшмәвең. Яшнәргә икән яшнәргә, йөрәкләр көле булганчы, мизгелгә генә булса да, көннәрең көне булганчы. Яшнәргә икән яшнәргә, йөрәкләр көле булганчы, мизгелгә генә булса да, көннәрең көне булганчы. Әйдә Урал, қадірға шүрек әлі нешік сенің залларыны бір етіп, яңғыратып. Әгәр янып яшәмәсәң, яшәвең кемгә хаҗәт? Ә бит яшиләр шундыйлар, яшиләр шунсы гаҗәп. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр, түгел бит әллә ничә. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр, түгел бит әллә ничә. Әгәр йөрәк янымы икән, нигә уланды йөрәк? Ул йөрәкнең януыннан янмавы хәерлерәк. Яннарга икән яннарга, яннарга азаткача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы газапкача. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр, түгел бит әллә ничә.
Урал Рашидов кебек янып яшәргә. Башқұртстанның һәм Татарстандың атқалаганнар десе Айдар Галимов. Айдар Галимов. Урал Рашидов. Рөстәм Гызатул. Урал Рашидов. Урал. Тагын бер тапкыр чыктайын, пожалуйста. Урал Рашидов. Ауырғазыла туған, әлшеде кіші болған Бишбулек кеуі Урал Рашидов. Урал Рашидов жырчыларны гади, бүйек, сәләтле сәләтсезгә бүлеп карамый. Ул аларга бары ышана гына. Ул йырсылар, ул йондызлар, дип әйтсәк тә яңлышмаспыз. Уралдың ышаныстарын аклай. Хөрмәтле дуслар, меңәрләгән җырлар авторы, сезнең яраткан композиторыгыз Урал Рашидовның иҗат түрләре бийек, бөек һәм якты. Бүген яңгыраганнары аларның яртысы гына. Чөнки Урал Рашидов үзе әйтте, Алла бирһә, ел һайын Урал Рашидов йырдарынан торган бына шундый концерт түгел, фестивальләрдә үткәрһәк бигрәк тә шат булырын ди. Чөнки бүген әле уның иҗаткан йырдарының яртыһы гына сынап яңгыраны. Күп кенә йырсылар гастрольдәр булып, үзләренең концертлары булып, кызганычка каршы килә алманы. Һәм инде бына тамашачылар каршы булмаһа, ел һайын бына шундый Урал Рашидов йырдарының фестивале үтә, без бигрәк тә шат булырны. Һеч каршы түгелдер дип ышанып килә. Бүгінгі яңғыраған йырдардың авторы Урал Рашидов исемендәге продюсер үдәге. Урал Рашидов. Бүгінгі концерт алып бардылар. Шулай Гүзәл Сағитова Һәм Рөстәм Гыйзатуллин. Уңышлар һиңа, Урал. Башкортстан туган ерим, йырлы кайындар иле. Күккә ашкан горур таудар, кылганлы дала иле. Кылганлы дала иле. Башкортстан туган ерим, кандугастар үдүп айрар, йылгалы гүлдәр иле. Сәскәле күбәләкле, яшел тугайдар иле, яшел тугайдар иле. Башкортстан туган ерем, бөек шагыйр Мостайлы, данлыклы Рәмиере. Сая бөркет, салаваттай, хөрмәт башкортым теле. Hürmet Başkırtım deli, Başkırtıstan tuğan yerim. Kanduğazlar üdürüp hayrar, yılgalı güller ile. Bir ses geli gübelekli, yeşil tuğaydar ile. Yeşil tuğaydar ile, Başkırtıstan tuğan yerim.
Зур рахмет, кадерле достар. Мына шулай Башкортстан яшәһен һәм Башкортстанда данлаган егетләр, кызлар. Урал Рашидов һәм егетләр. Урал Рашидов һәм аның дуслары. Һәр вакыт яшәһендә игътибарыгыз өчен зур рахмет. Киләһе очрашканнарга тиклем һаулыгыз. Хуш, сәламәт булыгыз.